Йеге каникул балалар өсөн хауф төтүнсүн нинде кагыйдаларда үтәргә. Балалар травматологы һөйләшәбез бүген. Һаумыгыз. Эфирда интервью студияла Гөлсүмә Эштанова. Программабыздың кунагы Өфөнең 17нче кала балалар клиник дәваханаһы табиб-травматологы Ренат Хайруллин. Һаумыгыз. Самысыз. Ренат Рагинович, нисек әле һеҙгә пациенттар күпләп килә башланымы? Аттымы пациенттар һаны? Май айында эссе булгач күбәйгән бала санары. Әле инде яңгырлар вакыты әзрәк башлангач, балалар әзрәк кимеде әле. Күбрәк өйдә утыралар. Күбрәк өйдә утыралар, кемнәрдер имтиханга әзерләнәләр. Һәм инде бәләкәйләре пока өйдә утыралар күбрәк. Кемдер лагерга кемдер инде шуның белән әзрәк әзәйде пока. Ешрак нинди имгәнүләр белән киләләр һеҙгә? Нинди мөрәҗәгатьтәр? Безнең хастаханәгә инде төрле имгәнүләр белән була. Ул баштан башлап умыртка сөякләре сындырып, кул аякларын сындырып, төрле урыннарын инде безнең хастаханәгә киләләр. Сәбәпләре нимәлә була имгәнүләрнең? Сәбәпләрен әйтәсе килеп китә инде. Беренчедән, ата-аналарның инде тарафыннан контрольләрен бик контрольдә тотмаулары беренче чорда, икенчесе инде балаларның бик хәрәкәтләнгән чаклары була, контрольсыз уйнаганнары була, ата-аналарын тыңламаган чаклары була. Шуның аркасында инде безнең бүлеккә килеп беләгәләр. Барыһы каникул башланды, азатлык, иркенлек дип уйлайлар. Кемдер инде барыбер лагерьларда йөри, алар әзрәк тыныбрак торалардыр. Кемнәр контрольсыз калганнар, алар инде ешрак шул урамда уйнап, шулай безгә килеп эләгәләр. Димәк, урамда хауф һагалай балаларда? Күбрәк урамда алар. Нимә гаепле булып тора? Балалар инде урамда кулайдар, йыгылалар. Балалар урамда уйнаганда инде әле велосипедлар, самокатлар, хәзер инде урамда батутлар бик күп куя башладылар. Шунда сикереп умыртка сөякләре сындырып киләләр. Аякларын, кулларын имгәтәләр инде. Самокатта, велосипедта, хәзер мотоциклистлар да бар бит инде. Күбәйделәр алар. Шуның өчен урамда уйнаган килеш яралар киләләр. Төрле имгәнүләр безгә киләләр. Бына һәр батутта хауф һагалай дигән хәзер тапшуларның мәле. Һабантуйдар башланды, һабантуйда гадәттә батут куялар. Һәм балалар күмәкләшеп унда баралар. Күмәкләшеп баралар, ул батутта сикергән чакта инде балалар әзрәк күпләп керергә тиеш түгел. Аларны әзрәк берәмләп кертергә. Балалар бит инде бик әзер дә түгелләр, алар кыштан әле чыгып җыенышып бетмәделәр, уйнарга да сикерә башлыйлар, әзер түгелләр. Шунлыктан инде умырткаларын сындырып безгә киләләр. Нисек әзер булырга мөмкин һикерер өчен? Ул бала өчен гадәти күренеш булырга тиеш инде. Уйнау, һикерү, йөгерү. Балалар алар кыш буена инде өйдә утырып, күбрәк телефон артында утыралар, күбрәк хәрәкәт җитеп бетми аларга. Шунлыктан инде аркалары, мышцалары әзер түгел. Шунлыктан сикергәндә алар гәүдәһен тотмай димәк. Гәүдәсен тотмайлар, компрессион перелом алалар инде. Һәм бөтен яй үтеп китте дәваханалар. Җәй үтеп китә инде, велосипедлар, самокатлар инде уже ярамый дибез, 6 айга алар. Физик яктан алар берәй-бер эшләй алмыйлар. Шул ятып, басып торып, әкрен-әкрен реабилитация үтәргә тиеш булалар. Хәтта утырырга да ярамый. Утырырга да ярамай, 2 ай буена. Яй шулай үтәлә китә, бер тапкыр батутка инеп сыкһаң, әгәр түгелһең инде. Гадәттә, йәйгәһен балаларда хәүф хәзрәк дип авылларга озатабыз. Авылларга озатабыз да, аларга кайшандан да контроль җитеп бетмәй. Әйтеп китәсе килә инде, контроль җитмәй дигәннән, балалар, бәләкәй балаларны инде күз кулак буларга кирәк. Чөнки алар бит инде кызыксыналар күбрәк, барсына бар тотыналар, кайшанда кашылар, пычаклар өстәлләрдә кала, эссе сулар, ашлар була бит инде барып түгелергә, үзләренә түгергә машлар. Усак янында, су буенда игътибар булырга кирәк инде ата-аналарга. Шуннан хәзер инде бүгенге көндә күп әйтәсе килә секаторлар, электро инструментлар килеп чыга башладылар. Үлән кыртаучы инструментлар баксасын. Ата-аналар шуларны әзрәк яшереп алып куярга, балалардан ераккарак алып куярга тиешләр. Әле менә безнең отделениедә инде бүлектә бер бала секатор белән, шундый секатор белән бармагын кисеп
безгә мөрәҗәгать иткән иде. Имен калганмы һуң бармагы? Бармагын саклай алмадык. Саклай алмадык. Шуңа инде бармаксыз калды бала. Хәзер инде урамнарда йөргәндә күп ихаталарда профнастил коймалар бар бит инде хәзер безнең. Шул профнастил коймага да менгән балалар бар. Алар аңа гамнәләрдә яраланалар. Бармакларының сеңгерләрен җырталар. Шул вакытта инде андый балалар да бездә быел булдылар инде. Самокатлардан егылалар, велосипедлардан, авылларда карамыйлар, шуңа соң безгә мөрәҗәгать итәләр. Анда да кыенлыклары безгә инде ярдәм иткән чагында килеп Ничек һуң мөрәҗәгать итәләр? Егылган, имгәнгән, егылган, игътибар итмәгәннәрме? Игътибар итмәгәннәр, вакытында мөрәҗәгать итмәгәннәр хастаханәләргә. Шунлыктан инде бик карамалыктан безгә соңлап та киләләр. Айдан арткан балалар да бар, 2 айдан арткан атып килгән балалар да бар. Бу соракта бу имгәнү менән, бу яраһы менән нимә була? Алар барыбер тереләләр инде, но терелгән чакта да менә шул бармак сеңгерләре алар терелми бит инде аларны кирдән ашып тегергә туры килә. Анда уже кыенлыклар Катмарлы операциялар димәк. Катлаулырак булалар алар уже. Шуңа күрә вакытында мөрәҗәгать итәргә кирәк инде. Балаларны авылга илтеп куйдык та эш бетте дигән генә түгел, аларга барыбер кемдер күз кулак булып тора кирәк. Тиеш алар. Яплык торганда онтырга ярамай бер хезмәт. Юк. Менә самокатлар, велосипедтар тинегә, улар менән еш киләләрме яйгәһен? Алар белән дә еш киләләр, юл кагыйдәләрен үтәмиләр, машиналар йөргән юлларда да йөриләр. Шуннан инде шлемнар тезгә, терсәкләргә сакланган чаралары кимиләр. Шунлыктан да аларның саннары күбәя. Шлем кигән чакта инде баш сөягән миләрен саклабрак калабыз бит инде. Тезләрен җыгылганда шул саклану шартлары кигәндә алар да әзрәк сакланып кала. Шуңардан инде самокатларда йөргәндә, велосипедларда йөргәндә уңайлы кием кияргә кирәк. Озын киң балдаклы чалбарлар кимәскә. Алар инде шул велосипед сибенә кирип кысылып җыгылырга мөмкин инде балалар тоже. Шуңа сакланырга кирәк. Һеҙҙең бүлектә күбрәк яшь балалармы, бәләкәйрәк балалармы мәктәпкәсе яшьтәге, әллә үҫмерҙәр күбрәкме? Үҫмерләр күбрәк, чөнки 6 яшькә тиклем бит, 7 яшькә тиклем мәктәп кешеләр. Алар саны әзрәк, мәктәп күбрәк теге. Балалар баксаһында караулы улар, шулай да. Алар караулы балалар. Инде 6 яшьтән 7 яшьтән мәктәптә булгач инде алар 17 яшькә хәтлем бездә бит инде. Шуңа алар саны күбрәк бар бездә. Кызлар, малайлар күбрәк. Быел кызлар, малайлар примерно, кызлар әзрәк алар. Әзрәк бар, менә быел саннары примерно бер шамарак барган дигән. Кызлар да күбрәк кызыксына дөнья белән кимәк. Алар да кызыксына башладылар. Һәм улар да самокатларда, велосипедтарда күбрәк йөриләр хәзер. Кызлар кайбер чагында малайларга караганда алар да кызучанрак дип әйтсәк була кайберләре. Шундай үзгәрештә дә күрәтәһез. Шундыйлар да бар. Тагын инде хәвеф торганда без ата-әсәләр онытып ебәрүбез ихтимал. Ул инде балаларны барыбер карап торырга кирәк, бер үзләрен калдырмаска, бәләкәй балалар булган йортларда тәрзәләрне каплап, тәрзәләргә замоклар куярга кирәк. Хәзер фатирлар югары йортлар бар бит инде шулар. Тәзрә асып куялар. Тәзрә асып куялар. Алар балалар барып карайбыз дип егылып төшкән балалар да бар. Шуңарга замок куярга кирәк. Андый тәрзәләргә инде бар балаларын карарга кирәк. Монда яуаплылык бездә өлкәннәрдә шулай. Өлкәннәрдә, беренче шул өлкәннәрдә. Өлкәннәр тиеш бит инде аңлатырга балаларга төрле хәвефсезлек кагыйдәләрен өйрәтергә тиешләр, юл кагыйдәләрен өйрәтергә тиешләр. Юлны ничек кисеп чыгарга дип аңлатырга тиешләр. Ул аңлаткан чакта алар аңлатырга гына тиеш түгел, үзләре Өлгө буларак күрсәтергә. Өлгө буларак та күрсәтергә кирәк. Алар менә бар кайбер чаклар өйрәтәләр. Үзләре шул кызыл светофорга йөгереп чыгалар да балалар белән, бала уже карап, әтәни булай итә, булай йөриләр, миңа да шулай йөри дибрәк исләрендә кала. Шуңа өлгө буларак кирәк балаларга. Юл кагыйдәләрен өйрәтергә, ихаталарда төрле ватык пыялалар ятмаска тиеш бит инде, уйнаган урыннарына карарга кирәк. Шуннан су буйларында
күз ҡолаҡ булырға балалар шуны иҫкә төшөргә онотоп торабыҙ бөгөнгө ямғырлы көндәр арҡаһында. Күп хәүеф шунда һағыла бит инде балаларҙа. Хәзер жылыта башласа, су буйына төшә башлайҙар инде балалар. Әле быйыл бер бала бит инде батып мәрхүм булды, менә ишеткәнсездер тоже. Шуңа күрә балалар артынан ҡарап тора кәрәк. Бер үзләрен суға ебәрмәскә, жыйыныштырылған урыннарда ғына, су керергә яраған урыннарда ғына, су керергә төрлө белмәгән урындарға сикермәскә, чөнки су астында таш булырға мөмкин бит инде. Батулары мөмкин. Үсмерләр үскән урыннарда су керергә ярамый. Тиз аҡҡан су уларға керергә бик тырышырға кәрәкмәй инде. Шуңарға эссе көнне йөгөрөп көзән җыйырмасын өчен әзерәк суына керергә кәрәк. Суға инде теге эссе килеш, ҡабул инмәскә, көзән җыйырып батмасыннар өчен. Ҡарарға кәрәк. Һәм ваҡытында табиптарға мөрәжәғәт итергә, шулаймы? Ваҡытында мөрәжәғәт итергә кәрәк, соңға ҡалдырмаҫҡа. Бар инде ҡайберләре үтер әле үтер, үзенеке ауыртмағас, түзерсең әле, әзерәк иртәгә ҡарарбыҙ, шундай хәлләр бар. Шуңа бала ауырта дигән саҡта инде бары мөрәжәғәт итергә кәрәк. Ҙур рәхмәт кәңәштәрегеҙгә, ата-әсәләрҙә файҙалы булғандыр тимәксебеҙ беҙҙең әңгәмә. Хөрмәтле тамашасылар, Өфөнөң 17-нсе ҡала балалар клиник дауаханаһы табип-травматологы Ринат Хәйруллина һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт.